Bizim халкыбызның уҗан артты татар халкының. Татар халкына карата мөнәсәбәт артты. Безгә хөрмәт белән карыйлар. Атлы ташкын кояш чыгышы илләреннән башлап, кояш баешы илләренә кадәрге күп мәкыйтгаларны тетрәткән. Бер мизгелгә генә үзеңне шул дәвергә куеп кара. Кемнәр ул? Татарлар. Татар үзенә бу сорауны бирмәс, ә менә аңлата белерме? Кем без? Тарих яктан караган вакытта билгеле татар халкының формалашуы бик озак дәверне алган. Билгеле булганча иң беренче татарлар Төркия ханлыкта искә алыналар. Аннан соң монголлар көчәйгән вакытта татарларның инде 6 дәүләтләре булганлыгы билгеле. Үзәк Азиядә. Аннан соң татарлар озак кына вакытлар үсеп, бик бер милләткә әйләнәләр һәм Алтын Урда чорында алар зур империя тотканнар. Бу империяның Алтайдан алып Дунайга кадәр җирләре булган. Аларның варислары без. Бейік Евразия империясы Алтын Урда 250 ел шамасы яши. Ундүртенче гасырда Алтын Урда ханнарына көнбатышта Дунайдан, көнчыгышта Иртышка, көньякта Дербенттан һәм Хорезмнан алып, төньякта Шулман һәм Шулым буйларына кадәр бик зур җирләр буйсынган. Яңа үзәкләргә төпләнгән ханнарның барысы да элекке пайтахет Сарай шәһәре өчен кан куйган. Үз йортларында хакимлек итеп, алар халыктан салым җыйган, әскәр тотып, дәүләт биләмәләрен саклаган. Инде тарихына булай якынча килгән вакытта без әйтә алабыз, татарларның бабалары күп дәүләтләр төзегәннәр. Мәсәлән, бер бабалар инде безгә булган Хазар һәм Болгар ханлыгын төзегәннәр. Аннан соң Кыпчаклар Кимак ханлыгын төзегәннәр башта. Алар бары татарлар эченә кирип киткәннәр соңыннан. Инде Алтын Урдадан әйттем. Аннан соң татарлар Алтын Урда таралгач ханлыклар төзегәннәр. Кырым ханлыгы, Касым ханлыгы, Казан ханлыгы, Сибир ханлыгы, Астрахан ханлыгы һәм Нугай Урдасы. Буларның халкының барысы да Урта гасыр татарлары. Алтын Урданың таркалуы озакка сузылган. Эчке ызгыш талашлар айрым татар йортларына да күчкән. Әмма бер ханлык үзенең статусы буенча һәр вакыт башкалардан өстенлеккә ия. Башта бу Улуг Урда булган, соңрак Тәхет иле Хаҗи Тарханга, аннары Кырымга күчкән. Кырымны Түбән Идел буендагы җирләр кызыксындырмаса да, Улуг Урда таркалганнан соң үзен Пәйтахет дәвамчысы итеп белдергән. Шул вакыттан Кырым ханлыгында Улуг Урда, башка татар ханлыклары йорт яки вилаят дип аталган. Тарих фәнендә алар Казан, Кырым, Әстерхан, Касым, Төмән һәм Сибир ханлыклары, Улуг һәм Нугай урдалары дип языла килә. Нугай урдасы дигән атама Мангырт йортына беркетелгән. Аның хакимнәре Чыңгызилар түгел, Идегәй нәселеннән булган кара сөяк биләр булган. 15 гасырның 40-нчы елларында кичерәеп калган Алтын Урда карамагында бар тик үзәк регионнар, Идел белән Днепр арасындагы җирләр генә кала. Хакимиятне үз нәсел ыруына саклап калырга омтылган Туктамыш ханның кылган гамәлләре башкаларны, айрыша Тукай Тимриләр һәм Шайбаниларны канәгатьләндерми. Шул ук вакытта Жүси нәселеннән булмаган кланнар да хакимияткә омтыла. Кырымда шактый йогынтысы булган Шириннәр гәрәйләрне якласа, Идегәйнең нәсел ыруы Могытлар да үз йортындагы хакимиятне кулыннан ычкындырырга теләми. Нәтиҗәдә Могыт йорты Нугай урдасы 15 гасырның ахырында мөстәкыйль дәүләти берләшмә булып аерылып чыга. Аның баш каласы булган Сарайшык шәһәре Җаек буенда урнашкан. . 15
Казан ханлыгы Туктамыш ханның иң якын мәслектәше, шулай ук Тукай Тимриләр нәселеннән булган Улуг Мөхәммәд тарафыннан оеша. Жүши улысының дәвамчысы булган әлеге дәүләт тарихи чыганакларда Казан вилаяты дип язылган. Монда да ханнар үзләрен татар ханнары, татар патшалары, ягъни Алтын Урда ханнары дип санаган һәм пайтахат өчен көрәшне дәвам иткән. Әмма алар Урта Идел буе һәм Урал алды җирләренә генә хуҗа була алганнар. Шулай итеп, Алтын Урда дәүләте берничә ханлыкка үрелә һәм яңа заманга кадәр яшәвен дәвам итә. Империяның соңгы чоры дип дәүләтнең аерым кисәкләргә таркалу вакытында атарга мөмкин. Кызганыч ки, Алтын Урда өчен бу вакыт Урта гасырдагы башка дәүләтләр кебек берләшү һәм үзәк хакимиятның ныгуы белән түгел, аның җирләрен әлеге зур дәүләтнең сәяси, территориаль һәм этномәдәни традицияларын дәвам иткән Россиянең яулап алуы белән тамамлана. 1552 елның октябрендә Казан яулап алына. Мәскәү дәүләте Урта Идел һәм Урал буе җирләрен буйсындыра. Аның хакимлегенә үзләренең дәүләтчелек традициялары, элиталары, рус халкына бөтенләй ят булган диннәре белән меңнәрчә кешеләр эләгә. Бу вакыйга билгеле күп санлы халыкларның үсеш юлын тамырдан үзгәртеп, бөтен Евразия тарихында бик мөһим роль уйный. Татар иленең төп идарәчесе рухлар вәкилләре табигый рәвештә Россия элитасы һәм хәрби йомышлар катлауына кушылып китә. Яңа катлау бөтен дөньяда көчле төрки-славян берлеге буларак кабул ителә. Танылган дворян нәселләре Юшков, Апраксин, Давыдов, Аракчеев, Бибиков, Акчурин, Карамзин, Йосипов, Тенишевлар һәм башка бик күпләрнең тамырлары татарларга барып тоташа. Һәм алар гасырлар дәвамында Россия дәүләте сәясәте, икътисадында, хәрби эшендә, мәдәни рухи тормышында мөһим роль уйныйлар. 19 гасыр урталарына кадәрге дәвр татар халкы тарихында иң катлаулы һәм фаҗигале сәхифәләрнең берсе. Шулай да авыр сынаулар аша узып, татар халкы киләчәктәге милли күтәрелеш һәм яңарыш өчен үзенең рухи көчен һәм иҗади куәтен саклап кала. Дөньяда 11 миллион татар бар. Шуларның 4 миллионга ягыны Кырым татарлары. Ни кызганыч, аларның шактый өлеше Төркиягә күчеп китеп, терекләшкәннәр. Шулай итеп, рәсми чыганаклар буенча дөньяда татарлар 8 миллион. Татарлар күп гасырлы бай тарихлы халык. Моны Татарстан, Россия һәм бөтен дөнья галимнәре язган җитди хезмәтләр дәлилли. Татарларның зур милләт булгач, күп төрле этник төркемнәре бар. Алар арасында, мәсәлән, Астархан татарлары, Сибир татарлары, Касым татарлары, Мишәрләр, Крәшеннәр дә бар безнең, һәм башка төркемнәр дә бар. Әмма менә теге аерылып тора торганнары, билгеле, бүгенге көндә ул Астархан татарлары һәм Сибир татарлары. Булар аерым төркемнәр, шушы Алтын Урда таралгач, барлыкка килгән ханлыклар эчендә оешканнар. Аларның исемнәре дә шуннан барлыкка килгән. Ихтиралла карасагыз, бу төркемнәрнең исемнәре шушы ханлыкларның баш калалары исемнәре белән аталганнар. Астархан шәһәрен беләбез, Касым шәһәрен беләбез, Сибир дигән шәһәрдә булган, Искер икенче исеме Искер. Бу төркемнәрнең һәрберсенең үзенчәлекләре җирле элекке компонентлар кертү белән бәйле. Мәсәлән, Сибирдә Сибир татарларын өйрәнгәндә без күрәбез, аларда элек үскән булган аучылык һәм балыкчылык. Бу билгеле борынгы төркемнәрдән калган традицион эшләү усуллары аларда булган, хуҗалык усуллары. Сибир татарлары татар халкының этно-территориаль төркеме. Күпчелек өлеше Россиянең Төмән, Омский, Новосибирский, Томский өлкәләрендә яши. Сибир татарлары элеккеге Сибир ханлыгы дәврләрендә формалашкан. Һәм Томский, һәм Тубыл шәһәрләре ул Сибир татарларының элек-электән булган башкалалары дип тә әйтер идем. Биредә шат татарлары яшәгән. Шат татарлары алар бараба татарларынан бераз гына аерылып тора. Бик мәгърифәтле, бик белемле, бик тырыш, сәүдәндә белгән, хәрби хезмәтендә белгән шушындый мурзалар, аларның да рус тарихларында князьлар дип йөртәләр, шулар карамагында булган. Монда Күчем ханда булган,
бу шәһәрдә ул вакытта Күчемхан әмма ләкин монда калырга теләмәгән, ул ары таба киткән шушы Тубыл якларына таба. Хан күчемебез безнең Урал таудан Кытайгача булган ерләрендә үзенеңки бараба степләрендә тагын да 1601 елгача яшәп үз әтәле белән үлгән. Аның өчен без менә бүгенге көндә аныңкы нәселләреннән калган шушы бөек ерләрдә яшәгән Сибир татарлары бүгенге көндә үзебезне бер татар типы дөньяда татар халкы дип беләбез. Көнчыгыш диалект икенче төрле көнбатыш Сибир татарлары теле дип йөртелә. Бу диалект үзе тагын Тубыл Иртыш, Бараба, Том төркемнәренә бүленә. Телебез безнең ата-бабадан борын-борыннан калган. Үз-үзен саклай, ул пагыр арып калган. Яратсак ите Сибирне, Буран, карлары белән. Әгәр инде теле бетсә, Сибир булыр мигән? Мин Сибир дип каты әйткән тагын пулат табылсын. Таштай каткан йөрәкләргә Сибир уты кабынсын. Соң булса да, уң булсын дип, ялгышны төзәтәйек. Без бердәм, көчле халык дип ситләргә күрсәтәйек. Әстерхан татарлары татар халкының этно-территориаль бер төркеме. Башлыча Әстерхан өлкәсендә яшиләр. Юрт татарлары, Кундыра татарлары һәм Карагашларга бүленәләр. Үзара аралашулары уртак татар телендә. Сөйләнкә, Килинчи, Асыпной, Ярлытүбә, Карагали, алар татарлар, Нагай татарлары. Аларның сүз рәвешләре башкатыр диалектный. Әмма ләкин гариф-гадәтләрен саклап калганнар шулай ук. Балага исем кушу, кызны ярашу, туйлар гариф-гадәтләре башта сакланган. 1771-72 елларда Астрахань якларына баржыларга, теплоходларга утырып Татарстаннан күченгәннәр. Әстерхан ханлыгында шулай ук Астрахань татарларында үзенчәлекләр бар. Алар беренчедән балык тотуны алып барганнар. Хәтта Астрахань ханлыгында булган билгеле кимәләр ясаганнар һәм зур кораблар да ясап Каспий диңгезенә чыкканнар. Шуңа күрә аларда менә су белән диңгез белән куллану хезмәтләре булган. Инде шулай ук Астрахань ханлыгының варисларында Астрахань татарларында сакланган бакчачылык. Аннан соң бер гырыф-гадәт бар. Иртә белән таңнан торып Беренчедән капкаянны себерәләр. Иеңдә бер затыңны илгермәсәң дә, әүләңнән тиз генә себереп, урамны себерә булганнар. Башка яктан яшь киленнәр килгәндә, аларны шул тәртипкә рәтә булганнар. Еш кына без уйлыйбыз инде, татарлар кая китеп беткәннәр дип. Алар төрле урынга таралганнар. Шул исәптән без онытмаска тиешбез. Татар катнашкан Башкорт формалашуда, Нугай формалашуда, казаклар һәм үзбәкләр ичендә дә татарлар күп кенә кирип сиңгәннәр. Бу бөек халык һәм бөек тарихлы халык. Канаты гыйбарәгә үрелгән көнбатыш белән көнчыгыш арасында дигән сүз географиягә генә кагылмый. Ул татар халкының бу ике цивилизациянең һәр кайсының табигый өлеше дә, аларның үзара диалогында тоташтыручы буын да була алу сәләте турында да. Biz татарлар, biz күп һәм төрле. Төрле җирләрдә гомер итәбез. Сибелгәнбез, таралганбыз, күпне халык. Табышканга бәхет тыйып без куандык. Бер бакчада төрле гөлләр кебек. Төрлечә сөйләшәбез, тик аңлашабыз. Сүз безнең диалектлар, ягъни җирле сөйләмнәребез хакында. Алар шәү. Урта, көнбатыш һәм көнчыгыш.
Көнбатыш диалект Мишәр диалекты дип йөртелә. Көнбатыш диалект Сиргач, Чистай, Шүпрәле, Мәләкәс сөйләше, Хвалын, Темников, Ләмбрә сөйләше, Кузнецк, Мордва, Каратай, Байкибаш сөйләше, Шарлык һәм Стәрлетамак сөйләше дигән төркемнәрдән тора. Билгеле, һәрбер төркемнең үзенең бар башка үзенчәлекләре дә. Мәсәлән, әгәр дә китсәк без мишәрләргә, мишәрләр арасында бик кызык хәлләр булган. 17нче гасырда билгеләп үтәләр. Алар аю йөртү белән шөгыльләнгәннәр. Бу бик сәер булып күренә. Ничегендә татар кешесе булып, алар аюлар белән төрле урыннарга барып, анда шундый концерт кебек әйберләр оештырганнар. Бу чынлыкта мишәрләрнең борынгы бабалар арасында угор халыклары булу белән бәйле. Угорларда бит менә хантларда, хамансиларда аю изге хайван саналган. Һәм шул традиция ничектер мишәрләрдә безгә теге тарихка кергән вакытка кадәр сакланган. Бу үзенә күрә бер зур үзенчәлек булып тора. Минем әйткем килә бер нәрсә. Без мишәрләр үзенә карата. Мишәрләр. Без бит татарлар. Ул бит ничек кенә сөйләсәң дә, мишәр дисәң дә, кем дисәң дә, без бит бер төптән, бер ничә әйтергә инде, бер әби бабаныкылар. Татарлык, татар булуы, татар теленең булуы, татарның моңы булуы, татарның үзенең республикасы булуы, үзенең президенты булуы, минем өчен чын мәгънәсендә кешелек буларак, татар буларак, әлбәттә зур горурлык. Татарларның зур гаиләсендәге һәр әгъзаның үзенчәлеге кадерле безгә. Бер туганнар кебек, һәр берсе аерым бер шәхес, әмма бергә, бер бөтен, бер гаилә. Ягъни без шундыйда бер халык, ләкин соңыннан үзгәрешләр булып, төрле якка китеп барганбыз. Мәсәлән, Кырым татарлары мен хәзер мөстәкыйль милләт дип саныйм. Башка татарлар ул бер татар милләт ичендә, шуның ичендә бер бөтен булып формалашканнар. Ләкин ул аерымлыклар бөтенләй беткән дигән сүз түгел. Мәсәлән, этнограф буларак әйтәләм, мишәрләрнең бар үз мәдәниятләре, Касым татарлары аерып торалар, Астрахан һәм Сибир татарлары арасында шулай аерымлыклар бар. Инде безнең менә Казан татарларының үзләренең борынгы мәдәниятләре сакланган. Ул мәдәният шулай үзенчәлекле. Мәсәлән, Сабантой ул башта фақат Казан татарларында булган. Шуннан күчкән башка төркемнәргә дә. Сабантой безнең Казан татарларының милли бәйрәме. Урта диалект бик борынгыдан Идел Урал төбәгендә киң таралган. Ул Болгар дәүләте оешканчы ук шушы төбәктә яшәгән кабиләләрнең берләшмәсеннән тора. Урта диалект Тау ягы, Казан арты, Минзәлә, Бөре сөйләше, Нократ Глазов, Бәрәңге, Гайнә сөйләше, Камышлы, Касым, Ныгайбәк сөйләше, Эшкен, Сафакүл, Златоуст сөйләше, Каргалы һәм Абдуллин сөйләше дигән сөйләшләргә бүленә. Бүген билгеле булган шәкшәк, Казан татарларының туй ризыгы, ул бүген бөтен татар дөньясында да бар. Шундый ук юл белән татарлар арасында фольклор да күчкән. Мәсәлән, атаклы Идегәй дастаны зур өлеше Сибирдә язып алынган, Сибир татарларыннан. Әмма ул соңыннан гомум милләт эченә кереп киткән ядкар булып санала хәзер. Ягъни Идегәй дастаны бөтен милләтнеке һәм башка халыкларда да бар хәтта. Кырым татарларында үз версиясе бар, Ногайларда үз версиясе. Бу теге Алтын Урда таркалганнан соң барлыкка килгән дәүләтләрдә үз мәдәнияте үскәнлеген күрсәткән бер чагылыш. Идегәй бит инде ул Ногай урдасына нигез салган шәхес, һәм башта бу дастан Ногай урдасында барлыкка килгәннән соң таралган. Көрәшеп барыңны мин йыксам, мин барыңа баш диде. Көрәшеп мине берең йыкса, улыгыз миңа баш диде. Кушагын алып туй итеп, анда майдан күтәрде. 90 башлы урданың 90 угылы җыелып, Идегәй белән көрәш атканда, йыкса йыга белмәде, чалса чала белмәде, барын йыкты Идегәй. Инде алып карасак, дини якны Болгарларда бит инде ислам дине кабул ителгән булган, алардан соң Кыпчаклар ислам дине кабул иткәннәр берлеше. Һәм аннан соң инде Алтын Урда чорында, Үзбәк хан вакытында бөтен Алтын Урда халкы мөселманга әйләнгән. Шул заманнан татарлар
төрки ислам цивилизациясына кіріп кеткәннәр һәм ул цивилизацияның бик әһәмиятле бер өлешен тәшкил иткәннәр. Татарлар чынлыкта бөтен ислам дөньясында беренче булып исламны реформация аркылы үткәргәннәр. Ягъни яңа заманга килешкән исламны булдырганнар. Biz bugün şunun карашларының варислары. Аннан соң белгіле безнең керәшеннәргә килсәк инде, керәшеннәр төрле булсалар да, аларның уртак яклары да бар культураларында. Менә Казан ягында данлыклы Петров бәйрәме, ул бит чынлыкта мөселманнарда булган Сабан тоеның бер чагылышы. Аны теге православ дин календарына яраклаштырганнар, ләкин лекке традиция элементлары сакланган. Шуңа күрә менә төрле яктан карасак та безнең үзенчәлекле төркемнәребез һәрберсе үзенең мәдәни байлыкларын сакларга тиеш дип саныйм. Менә мин шып-шып керәшен малайы. Керәшен авылында үскән, нидер бер әзрәк үзгәрәк мөхиттә үскән, ләкин шулай булуга да карамастан, безнең уртак телебез бар, безнең уртак илебез бар. Без үзебезнең башкалабыз, гүзәл Казаныбызга тартылып, аны яратып торабыз. Без бер-беребездән башка яши алмыйбыз. Шуңа күрә без барыбыз да бер бөек татар халкы дигән исемгә лаек һәм шулай булырга да тиеш, һәм шулай да. Без татарлар һәм без бөтен дөнья буйлап сибелгән. 8 миллион татарның 5 миллион 500-е Россиядә гомер итә, ә калганнары чит илләрдә. Читтәгеләр арасында беренче чиратта татарга кирәгендә Литва татарларын, Польшада яшиләр һәм Румыниядагы буджак татарлары. Bu bizim bolgan region Dobruca'dır. Yani Dunay'la Karadeniz arasındaki bolgan region. Bu regionda Tatarların bolması bundan 1000 yıl evvel gelir. Yani Kıpçakların da hesapka alırsak, çünkü Tatarların jetleri Kıpçaklardır. Yani tamırları Kıpçaklardır. Kıpçakların da hesapka alırsak tam 1000 yıl. Bunda Tatarların bolmaları. Müslüman bolsunlar, kaçmasınlar. An yakamın yakar. Çalışsınlar. Bu bizim Tatar dinimiz deyip çalışsınlar. Belki birlikse memleket başka türlü olur. Başka Çilçak gelir. Unutmam şunu men. Anam, babam, kart babam, milletim Tatar eken. Ya Allah, Allah, ey rahmetim ol Allah. Так как мы являемся самым древнейшим поселением татар в Литве, это произошло в 1397 году по воле Аллаха и хана Золотой Орды Тахтамыша. Татары прибыли в Литву и сели именно здесь, в Немежице. Немежис название Немежица происходит от польского слова «немежона», переводя на русский «немерь». То есть татарам была дана земля в этой местности без меры. За это немежанские татары были в личной охране Витаутаса и его семьи. Это была первая его личная охрана. Мы хотим нашим татарам в Польше, нашим детям представлять тоже другие аспекты, исторические аспекты нашей истории татар. Әйтергә кирәк, югалган татарлар да бар. Мәсәлән, соңгы вакытта билгеле булды, татар дип үзен атаучы Иранда 1 миллионга якын кеше бар икән.
анда безне барып җиткән юк. Шулай Һиндстанда төркиләр бар, Афганстанда төркиләр бар. Анда татарлар катнашканнар, аларның формалашуында. Тарих дәвам итә. Без татарлар үзгәрешләр белән бергә атлыйбыз. 1920 елның 27 майында Мәскәүдә Бөтен Россия Үзәк башкарма комитеты һәм РСФСР Совнаркомының Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы декреты имзалана. 1920 елның 25 июнендә нәкъ менә шушы бинада Казан губернасы башкарма комитеты хакимият вәкаләтен тулысынча ТССР вакытлыча революцион комитетына тапшыра. Әлеге үтә мөһим вакыйга яңа тарихи шартларда татар халкының дәүләтчелеге торгызылуын гәүдәләндереп, элек-электән цивилизацияле үзәкләрнең берсе булып саналган төбәкнең излекле үсешенә тәргишкә әйләнә. Татарстан Республикасы 1920 елны барлыкка килде, ләкин нахатлы ул 3 ел буена бик зур юл дәвам итте. Иң беренче проект безнең милли автономияның ул Идел-Урал штаты иде. Аннан соң Идел-Урал штатыннан соң 18 елны Татар Башкорт Республикасы проекты барлыкка килде. Шунардан инде менә без бөтенебез дә белгән хәзерге заманча Татарстан Республикасы 27 май 1920 елны барлыкка килде. Яңа республика барлыкка килү шул чор әһелләре уйлаганнан күпкә катлаулырак булып чыга. 1918-1920 елларда милләт зиялыларының байтак өлеше һәм зур хуҗалыклар җитәкчеләре большевикларның идеологиясын кабул итә алмыйча чит илләргә китеп югала. Яшь Татарстан Республикасына гражданнар сугышы, ачлык, репрессия, Бөек Ватан сугышы бик күп үзгәреш чорларын кичерергә туры килә. Татарстан оешкан вакытта безнең Татарстанга керергә тиеш территориялар татарлар яшәгән, алар кызганчы каршы кермәде. Мәсәлән, Башкортстанның хәзерге вакытта көнбатыш территориясе менә кайда татарлар күп яши сибелеп, ул Татарстанга керергә тиеш референдум 20 елдагы декларация кабул ителгән референдум буенча, ләкин ул барлыкка килмәде, шуңа килеп чыкмады. Шуңа күрә дә хәзерге көндә менә без Башкортстанда һәм бүтән Татарстандагы күрше регионнардагы татарларның Татарстан белән берләшү теләкләрен шунардан мин күрәм. Чөнки без бер республика булай алмагач, татарларның әле шул бер тормыш белән яшәргә, бер дөнья эчендә кайнарга яшәргә теләкләре бар юкка чыкмады. Менә шуның бер йогынтасы буларак ул менә хәзер безгә көнгә күренә. 1990 елның 30 августында Татарстан дәүләт суверенитеты турындагы декларацияны асылда бер тавыштан кабул итү һәм шуннан соң республиканың яңа статусын 1992 елгы референдум кысасында халык тарафыннан хуплау гаять мөһим сәяси карарларга әйләнде. Башлыча алар Татарстан сәяси процессының алга таба барышын билгеләде. Шушы һәм башка вакыйгалар республикабызда бик җитди сәяси һәм икътисади үзгәрешләргә сәбәпче була. 90 елларда халыктан чыккан ялкынлы трибунлар, милли юлбашчыларыбыз һәр тарафта күренә башлый. Без татарлар байракларны югары күтәреп азатлык өчен көрәшкә чыктык. Чөнки илдә вазгыять үзгәреп, тарих кискен борылыш алган вакытта халкыбыз ташкын кебек ургылып, берләшеп, язмышын үз кулына ала белә. Biz indi uzakka suzmuşa, ol yıllarda 92 yılının 29 iyuninde birinci Tatar Kongresin, bütün Dünya Tatar Kongresin jiydik. Unutulmaz yıllar деп әйтергә кирәк. Чөнки үзгәрешнең бүгенге үзгәрешләрендә башы шунда. Әгәр дә инде без бүген татарлар кем икән, алар кайда, ничек яшиләр икән дип сорау куябыз икән, әлбәттә һич шиксез ана шул елларга кайту кирәк. Бу татарның уянган чоры. Чын мәгънәсендә дөнья мәйданына зур һәм шанычлы адымнар белән басып чыккан елларны. Менә Шәймиев белән Ельцинның сөйләшү аркасында татар проблемасына багышланган 17 менә шушындый эш
эш башкару тапшырылган урыннарга, аның теле, аның гореф-гадәтләре, аның икътисади яшәеше һәм башкалар 17 ул бик зур нәрсә. Сәяси яктан без оештырып җибәргәнбез икән. Мин эшләгән заманда, хәзерге вакытта менә инде президентыбыз Рөстәм Нургалиевич инде бәйләнешләр алып бара. Бу һәр булган, ул күп йөри, күп илләрдә беренче чиратта үзебезнең милләттәшләре белән очрашып, уртага салып мәсьәләләрне сөйләшәләр, киңәшәләр. Тарихтан шулай килеп чыккан. Татарларның берләшүе өчен җаваплылык хәзерге Татарстанга йөкләнгән. Кайда яшәүебезгә карамастан, һәрберебез өчен аның кайгыртуын тоеп яшәү гаять мөһим. Татарстан үзе өчен генә түгел, бөтен дөньядагы яшәгән татарларны үз канаты астына кертеп, үзенең тормышын, яшәвен дәвам итә ала. Менә шул татар дөньясы белән генә Татарстан көчле. Бөтен дөнья татар конгрессы 400 милли мәдәни оешманы берләштерә. Шуның 200-е Россия төбәкләрендә. Күбесе 1990 еллар башында оешып, бүгенге көнгә кадәр уңышлы эшчәнлек алып баралар. Ама билгеле, Казан бит безгә кибла кебек. Аралар һәр вакытта нык булсын, якын булсын һәм йылы торсын. Безнең рухи мирасыбыз зур бер терәк булып, шулай мотор яшәргә юл из калдырса иде. Без бик горурланабыз татар булуыбызга һәм бик шатбыз. Дөнья буйлап яшәгән халкыбызның бөтен өмете Казанга, Татарстанга юнәлде. Чөнки милләт язмышы нәкъ менә шушында хәл ителде. Казан Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән, чит илләрдән халкыбызның киләчәгенә битараф булмаган ул кызлары ирек мәйданына җыелды. Һәм мин дә нәкъ менә шунда азатлык, азатлык дип тамак ярдым. Ә бит булдырдык. Без аны булдырдык. Чөнки һәм халык, һәм җитәкчелек, һәм депутатларның максаты бер иде. Гасырлар аша узган тарихыбыз саклана. Аның сагында затлы ул кызларыбыз тора. Аларның максаты мирасны киләчәк буынга тапшыру. Республикабыз Аллаһка шөкер алга бара. Барсы да бит чагыштырып, ничек әйтеп, менә теләдең дә без бөтен яктан барсына килеп бетте дип. Чагыштырып карасаң, инде Ходай күп күрмәсен дип әйтәләр бездән. Халыкта, безнең якларда шаны зур. Чөнки тагын бер әйтәсем килә, безнең үз аңыбыз артты. Biz hozir boshqacha ko'z oldina keltira olmaymiz o'zimizning turmushimizni.